Хәерле көн. Татар театрларының быелгы сезон нәтиҗәләренә багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Нияз Рәүфулла Игламов, Камал театрының әдәби бүлек мөдире, театр белгече, Мансур Зиннур улы Ярмиев, Кореев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры директоры, Фәнис Наил улы Мусагитов, Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Фәридә Бәгыйс кызы Исмагыйлова, Әлмәт Татар дәүләт драма театр директоры. Һәм быелгы нәтиҗәләрне ясап, сезнең нинди уңышларыгыз булды, һәм бәлки ниндидер сезнең теләкләрегез булгандыр, бәлки ирешә алмагансыздыр. Шул хакта һәрберегез әйтеп чыксагыз иде. Нияз, рәхим итеп сезгә бирим инде сезгә сүзне Камал театрына. Хәерле көн. Быелгы сезон бик эчтәлекле, бик нәтиҗәле булды. Безнең берничә премьера чыгардык, беренче булып Килмешәк дигән спектакль, кеше сәхнәдән Фәрит Бекчентаев куйды һәм беренче тапкыр Сөмбел Гафарова яшь драматург әсәре сәхнәгә менде. Аннары инде Миркай белән Айсылу чыкты безнең Нәкый Сәнбәт Илгиз Зәйниев куелышында. Әтәш менгән читәнгә, ниһаять, Аяз Гыйләҗев кайтты безнең сәхнәбезгә һәм соңгы премьера, аның аерым ничектер үтәсем килә, чөнки ул бөтен татар театр дөньясына ничектер тәэсир иткән вакыйга, яңа яшь режиссер барлыкка килде, Айдар Җаббаров. Бу аның дипломы һәм ул бик үзенә күрсәтте, бик җитди, бик әлбәттә фикерле белә торган яшь режиссер һәм уңышларын телибез. Ул хәзер Мәскәүдә дә, Санкт-Петербургта да бик атаклы театрларда куя торган режиссер менә һәм без бик шатбыз татар театр дөньясында шундый режиссерның барлыкка килүенә. Һәм тагын бер режиссер Олег Кинжагулов быел ачылды. Ул да Фәрит Бекчентаевның шәкерте. Ел башында ул Әлмәттә узган театраль лабораториядә катнашты, ә инде яз көне куйды Чаллы театрында татар телендә, оныттым ничек ул. Юк, бу бит Илсур Казакбаев. Юк, Кисельный берегу ничек? Ничек? Зәңгәр томан артында инде. Менә шушы ике режиссер барлыкка килү, алар бу бик минемчә бик уңай чара әлбәттә, чөнки безнең татар театр дөньясында режиссерлар әлегәчә бармак белән санарлык. Һәммәсе безнең өчен кадерле, һәммәсе безнең өчен игътибарга лаек. Һәм менә быелгы төп нәтиҗәсе шул минемчә, чөнки телибезме, юкмы, бүгенге көн замана театрында режиссер беренче кеше. Беркемгә дә артистларга ничектер зарланмасыннар, ләкин режиссер булмаса бернинди артистлык һөнәре күрсәтеп булмый. Бүгенге көндә шулай. Бәлкем кайчан да булса ситуация үзгәрәчәк. Һәм тагын без әлбәттә фестивальләрдә катнаштык, үзебез оештырдык. Бик матур итеп узды безнең Нәүрүз форумы, белем бирү торган форум. Ел сайын 5нче тапкыр без аны үткәрәбез, 2 елга бер. Һәм быел без аны Кысай Юсуф текстына, Кылгалинның текстына багышладык һәм Мәскәү, Петербург һәм чит илдән килгән укытучыларга менә шушы текст белән эшләргә тәкъдим иттек. Менә бу әлбәттә кыскача безнең сезонның нәтиҗәләре. Инде булай аерым, инде татар-башкорт уртак җимеше инде. Антигона спектакле белән Алтын битлектә катнашты Фәрит Бекчентаев. Һәм менә мәсәлән тагын инде фестивальләр булды безнең. Там кайдыр катнаштык. Хәзер инде искә алып булмый, чөнки без менә шушы фестиваль хәрәкәтендә әлбәттә бик еш катнашабыз. Гастрольләр булды. Мәсәлән, сентябрь айында сезон башында без Уфада матур итеп гастрольләр оештырдык. Зур аншлаглар белән узды. 2 площадкада, Гафури театрында һәм Урыс театрында
2 жерде ойнадық. Һәм тағын енді қысқарақ гастрольдер Самарада, Оренбургта һәм башка шәһәрләрдә булды. Бу безнең һәрвакыт без шулай эшлибез инде, һәрвакыт ул безнең инде ниндидер теге традицияга күптән әверелгән. Без гастрольләргә еш чыгабыз. Менә шулай. Инде калганнар сораулар булса, җавап бирермен. Biz интеге уңышсызлыклар дип әйтмик, шулай да менә ирешергә теләп тә, бәлки сезнең ниндидер максатлар куйгансыздыр. Юк, без бит сез дөрес аңлагыз. Без үзебезнең эшчәнлекебезне ничектер планлаштырырга тырышабыз. Һәм бер мәсәлән әтәч чыгарга тиешне без 2 ел элек белгәнбез. Biz zagrak әзерләнәбез, чөнки безнең бит зур комбинат кебек театр эшли. Параллель рәвештә 2 эш спектакль чыгарыла. Монда әгәр без кемдер соңга калса, ниндидер теге ниндидер көтелмәгән ситуация барлыкка килсә, без мәсәлән безнең өчен ул бик теге уңайсыз хәлдә калдырачак. Шуңа күрә без тырышабыз, шушындый көтелмәгән ситуацияларны без алданрак уйлап алардан сакланабыз инде. Һәм юк, без бөтен куйган максатларга ирештек быел. Һәм ирешәчәкбез дә киләсе сезонда да, әгәр сезнең шундый сорау булса. Киләсе сезонда кызык булырга тиеш бездә. Рәхмәт, без аннан башлаганбыз икән. Мансур Зиннурович, сезгә сүз. Исәмез Мансур Зиннурулы Ярмиев, Габдулла Кариев семинар Татарстан яшь тамашачылар театры директоры. Габдулла Кариев театры өчен бу сезон безнең өчен бик уңышлы. 30-нчы сезон башы, ахыры да без инде беренче күчәбез дип яшәдек. Аннан соң 26-нчы көн апрель көнне президентыбыз үзебезнең театрны ачкач, инде безнең бу сезонның үтәлде дип уйлаган идек. Ләкин үзебезнең театрлар темасына килгәндә безнең шушы сезонда 278 спектакль куеп, 28 мең зритель, и шуның әле күбесе безнең читкә чыгып благотворительность дигән благотворительность спектакль 41 спектакль куеп, анда 15 меңгә якын кешегә бушлай спектакльләрдә күрсәттек. Бу бушлай спектакльләрне күрсәтү шушы инвалидлар белән төрле балаларның авыр ишетүчеләр белән яңа проектлар белән дә эшләргә туры килде. Проектлар безнең ничек салынган иде, алар бөтенесе дә калдылар, без аны онытмаячакбыз да. Шушы ук яңа зданиягә күчүгә стационарда эшли башлауына карамастан, без үзебезнең проектларны дәвам итәбез. Һәм шушы үзебезнең труппабыз көнгә безнең 3 спектакльне 3 эшкә бүленеп эшлибез. Берсе стационарда куяк, икенчесе балаларга, мәктәпләргә һәм мәктәпләргә, балалар бакчаларына җырлар, өченчесе инде гастрольләргә йөрергә тырышабыз. Шуның өчен безнең эшсезлек дигән шул элеккәдән килгән теге артистларның самозанятостлары бик көчле. Безнең 3 группага бүленгәнгә күрә, әле калганнары очрашулар белән бергә ул бик әйбәт бара. Безнең чыгарган спектакльләребез Куян Эдвардның гаҗәп сәяхәте, Саранлыктан дава, ул безнең яшь режиссерыбыз, үзебезнең баш режиссер Ринат Аюповның укучысы Илдар Гатауллин чыгарды беренче спектаклен, һәм ул уже инде икенче спектакленә кереште. Без әйтеп киткәнемчә бөтен министрлыклар белән эшлибез. Бу инде МВДның Ичке эшләр, Татарстан Ичке эшләр министрлыгының наркотикларга каршы идарәсе белән берлектә ут чәчәге дигән спектакльне чыгара хәзер шушы яшь режиссерыбыз. Икенчесе безнең Лейла Мәҗнүн көтелә. Ансы инде безнең Единая Россияның җиңү буенча, грантлар буенча эшләячәкбез. Аны октябрьдә әзерләргә җыенабыз.
Шулай ук безнең мәхәббәт күгәрченнәре спектакле чыкты. Ул безнең Фирүзә Зиннатуллинаның юбилей кичәсенә багышланган иде һәм инде соңга калып булса да, бу сезонда без үзебезнең Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Нури Әхмәтсафинның 70 яшьлек юбилеенда спектакль белән уздырырга туры килде. Аның Супер Кияү дигән спектакле. Шуның өчен безнең сезон өлгереп җитмәгән кайбер әйберләр дә бар. Менә хәзер әле без стационарда эшләргә өйрәнеп кенә киләбез. Шуңар күрә безнең өчен сәйрия, суббота, ял көннәре эшләү, чөнки безгә теге калдагы залларны бирмәгәч, без суббота, ял көннәре эшләмичә яхшы яшәгән дип әйтим, без начар яшәгән дип әйтеп тә булмый. Шуңа күрә безгә понедельник ял итү сәйрирәк тә. Шуңар безнең яңалыкка тиз ияләнәбез, аңар ияләнеп беттек. Безнең сезон 16-14 июльгә кадәр эшләячәкбез. Чөнки шушы дөнья чемпионатының кушылып эшлибез. Һәм үзебезнең проектлар нәтиҗәсендә менә бүген генә җыелу пунктында военкоматның анда спектакльләр күрсәтәбез. Татарский усадьбада спектакльләр күрсәтәбез. Цветочный городокта ачык һавада без спектакльләребезне үзебезнең балаларга дигән күрсәтәбез. Шулай ук юл йөрү идарәсе белән берлектә эшләнгән юл йөрү кагыйдәләре турында спектакльләр белән районнарга чыгабыз, гастрольләргә. Алар анда бөтен балаларны җыеп, шушы каникуллар алдыннан 15 меңгә якын балага шушы юл йөрү кагыйдәләрен өйрәттек. Анда безнең киләчәккә инде шушы бөтен үзебез башлаган фестивальләрне үзебезгә кире кайтарырбыз дип уйлыйбыз. Менә безнең Мәгариф идарәсе белән берлектә ясалган сәйяр фестивале бар. Аны үзебездә чыгыш ясарга тиешбез. Аннары Кариев варислары дигән безнең бер ел гына күрсәтеп алдык та, анда ул безнең урыс балаларын татарчага өйрәтү буенча спектакльләр фестивале ясаган идек беренче ел. Аннан соң безнең урыннар булмау сәбәпле без аны туктатып тордык һәм быел шуны дәвам итәргә җыенабыз. Инде ансын да әйтеп китмичә, барыбер бездә эшли бит инде Нурбак Батулла. Ул дагын безнең өчен зур куаныч. Алтын битлекне алган. Шуңар күрә аның өчен дә шатландык. Калганнары инде, мәсәлән, үзебезнең сезонны шушы безнең өчен ябылмый сезон. Biz балаларга сәламәтләндерү лагерьларында бер группабыз кала артистларның һәм бер группа хезмәткәрләр кала. Алар белән берлектә җәй буе без балаларга спектакльләрне күрсәтүләрне дәвам итәчәкбез. Кыскача гына шул. Сораулар булса, пожалуйста. Рәхмәт. Сораулар соңыннан Фәрида ханым, сез әйтеп китсәгез иде, нәтиҗәләрегез буенча. Әле кичә генә менә без үзебезнең артистларыбыз труппа белән җыелып сөйләштек. Менә Әлмәт Татар дәүләт драма театры кичә үзенең труппасы белән җыелып, шулай ук бу сезонга күпмедер нәтиҗәләр ясадык. Шуны әйтәсем килә, эшләгән эшләр бик күп булганлыктан барсында санап бетерү дә мөмкин түгел. Мин ниндидер бик үзәк нокталарга гына тукталып, шуны уйлап утырам, коллегалар сөйләгән вакытта без инде күпмедер туры киләбез, һәр театр ниндидер бер төрле эшләр эшли, премьералар чыгара, ниндидер проектларны гамәлгә ашыра. Әлмәт театрда әлбәттә шуннан читтә йөрми инде ул. Минем нәрсәдән башлыйсым килә, бу сезонны без үзебез тамашачылар сезоны дип игълан иткән идек. Безнең шундый хәзер гадәт бар, һәр сезонны, мәсәлән, мәгърифәт сезоны. Без инде ул вакытта артистларның укуына күбрәк игътибар бирәбез, ниндидер семинарлар үткәрүгә күбрәк игътибар бирәбез. Узган сезон иде. Ә менә бусы тәмамланып килә торганы шушы тамашачы сезоны. Күбрәк ни өчен шулай? Чөнки Яшерен Батырын түгел. Театр тамашачысы булмаса, ул театр булган туктаячак. Шуңа күрә безнең төп мәсьәлә, барыбызның да, барлык театрның да тамашачыны бүген җәлеп итү. Ә ул иң катлаулы эш.
Хәтта спектакльләр чыгаруның үзенә караганда да иң катлаулы тамашачыны җәлеп итү. Менә без Нәүрүз форумында белем алган вакытта Мейерхольд үзәгеннән Олег безгә директорлар булды да күбрәк һәм маркетологлар булды театрның. Анда да шулай ук. Мәскәү мул, Питер мул, белмим, башка төбәкләрдәге театрлармы нинди генә яхшы репертуары булмасын, нинди генә яхшы имиджы булмасын, ул имиджны һәр вакыт күтәреп торырга, аны халыкка җиткереп торырга кирәк, һәр вакытта да тамашачыны тартып торырга кирәк. Бу бүгенге заманның үзенчәлеге. Бездә шулай инде. Менә сезон ачкан вакытта, яңа сезонны ачачакбыз без, Алла бирсә, сентябрь азагында дип торабыз. Без безнең тамашачыларыбызга күбрәк игътибар итәчәкбез. Тамашачы сезонына нәтиҗә ясаячакбыз. Безнең театрыбызның үзенең дуслары, шул клуб барлыкка килде. Аларны сәхнәгә чыгару күздә тотыла, нидидер, аларга кызыксындыру, бүләкләре бирү күздә тотыла, ничектер тамашачы белән тамаша кору күздә тотыла. Без шулайрак дип торабыз алдагысын. Инде отчет саннары белән әйткән вакытта, хисап белән әйткәндә, бу сезонда без 55 меңгә якын тамашачыга хезмәт күрсәткәнбез икән. Аның 28 меңнән артыгы Әлмәтнең үз сәхнәсендә, 20 күпме калганда 26 мең чамасы, ансы читтә гастрольләр вакытында, чыгып йөрүләр вакытында, Татарстан районнарында, Россия төбәкләрендә, менә ул шулай ук 60%-ка 40% чамасы туры килә. Минем бу сүзләрне ни өчен әйтәм? Безнең максат иде стационарга, театрның үзенә, шәһәрнең үзендә тамашачыны күбрәк җәлеп итү һәм ул безнең шактый гына уңышлы башкарылып килә. Без соңгы 10 елга анализ ясадык. Ул чыннан да шуны күрсәтә, безнең кассага тамашачы 3 тапкыр күбрәк килә соңгы 10 ел вакытында. Бу безнең имидж сәясәтенең мөгаен безнең эш нәтиҗәседер дип уйларга кирәк. Аннан соң интернет белән файдалану, билетлар саткан вакытта электрон система, шулай ук республикада беренче буларак без куллана башладык аны. Һәм шушы сезонда 2,1 тапкыр арткан интернеттан билет сатып алучылар саны. Буларны әлбәттә безнең өлкән яшьтәге тамашачылар түгел, яшь тамашачылар без яшьрәкләр эшли дип үзебезгә нәтиҗә ясап куябыз без бу очракта. Аннары соң күрсәткән спектакльләребезнең 45%-ның тамашачысы балалар. Безнең театр бер генә, ул бердән бер. Мин әйтер идем, гомумән нефть төбәгендә бердән бер, һәм шуңа күрә безгә ТЮЗда булырга туры килә, безгә яшьләр театры буларак та эшләргә туры килә, һәм әлбәттә өлкәннәр өчен дә хезмәт күрсәтергә туры килә. Менә соннарга килгәндә шушы премьералар. Моннан 8-10 ел элек чамасы без 4-5 премьера чыгара идек. 3тә була иде ул кай вакытта. Хәзер без 7-8 премьераны һәр елны чыгарабыз. Ул шулай ук безнең шәһәребезнең менә шул тамашачысын җәлеп итү максатыннан эшләнә. Шәһәр безнең кечкенә, бусы да сер түгел. Башка шәһәрләргә, мәсәлән, Чаллы, анда театр бар, Түбән Кама театры. Ул шәһәрләр бездән эрерәк, күбрәк. Берсендә 600 мең, икенчесендә 250 мең, әлбәттә 150 мең тамашачы безнең. Татар театры өчен, милли театр өчен бу күп түгел. Шуңа күрә безгә яңа спектакльләрне бер-бер артлы чыгарып торырга туры килә. Теге бар бит әле татарның мәкале. Җибәргән хәрефләрегезне өйрәнеп бетердек, яңаларын җибәрегез дигән шикеллерәк була инде ул. Шуңа күрә тамашачы, татар тамашачысы бигрәк тә ул күбрәк иштәлек карый. Бусы аның беркемгә дә сер түгел. Шуңа күрә без аны карадык бит инде диючеләр шактый бар. Шул ук вакытта бу спектакльне 8нче тапкыр карыйм инде диючеләр. Тамашачы бик төрләнде бит хәзер. Шуңа аш төрләндергән шикелле, алар тамашаларында бик төрләндерергә ярата. Менә кайбер тамашачыларыбыз бар, әле юлда килгәндә Динарда әйтеп килде, куйт китте, үземнең дә очратканым бар ди. Без сезнең башка форматтагы спектакльләрегезне карыйбыз, ягъни мәсәлән, теге эксперименталь спектакльләрегезне фестиваль форматындагы яңа төрлеләрне дип аңлаталар безгә. Ондый тамашачылар да бар, бик теге нәзберек дип әйтик инде. Алар безнең яңа буын тамашачылар дип әйтер идем мин. Төрлесе бар инде. Без узган ел вакыйгаларына тукталганда, узган сезон безнең өчен бик шатлыклы булды. Без федераль грант алдык, шулай ук. Башта шанасы да килмәгән иде, булыр кебек түгел иде ул хәл. Ул булды, Аллага шөкер, 4 миллионнан артык сум акча белән без 3 спектакль чыгардык. Ул беренче саның Мольер, Әҗәлгә дару бар диләр спектакле, Лекарь по неволе. Икенчесе аның Илгиз Зәйниевның үзе язып һәм үзе режиссер буларак эшләгән спектакле, яшьләр спектакле, Хыял йорты, музыкаль спектакле. Һәм өченчесе ул безнең Медея, борынгы грек драматургы Еврипид белән заман драматургы, немец драматургы Хайнер Мюллерның бергә кушып эшләгән дип әйтәбез. Бу очракта компиляция, менә шул фестиваль форматындагы
спектакль Медея трагедиясын сахнага чыгардык без. Менә шушы 3 спектакль барлыкка килде. Оннан тыш, әлбәттә, без менә шушы тамашачы сезоны буларак без тотынып карадык. Ул үзенә күрә бер эксперимент безнең өчен. Шолла театр әлбәттә бушка инде күптән тотынган иде. Бүген бик яратып укыла торган автор бар. Татарлар укыяны, безнең милләт халкы укыяны, ул Зифа Кадырова. Ул Язучылар союзы әгъзасы булмаса да, аның китаплары мизгел эчендә сатылып һәм укылып бетә. Зифа ханым үзебезгә килде премьера көнне, без аның Синсез килгән язлар әсәрен сәхнәләштердек. Аның драматургиясын язды, инсценировкасын язды. Безнең бик хөрмәт иткән Камал театры артисты һәм бик оста телле дип бәялим мин аны, язучы Илтизар Мөхәммәтгалиев. Һәм спектакль бик уңышлы чыкты һәм бик уңышлы бара, әйтергә кирәк. Ул очсызлы спектакль түгел. Ул бик тә карарлык спектакль. Аны автор да үзе шулай бәяли, әлбәттә аны тамашачылар шулай дип бәя бирделәр. Бик яраталар бөтен төбәкләрдә бу спектакльне. Аннары соң без бу елда, бу сезонда беренче тапкыр театр тарихында беренче тапкыр лаборатория уздырдык. Лаборатория ул артистлар өчен зур мәктәп. Ул теге мода өчен генә түгел, булай булсын өчен генә түгел, бу туды балалар һәм яшьләр өчен, яшүсмерләр өчен бигрәк тә. Менә 12, 13, 15 яшьлекләр өчен юк бит пьесалар, юк диярлек дәрәҗәсендә. Шуңа күрә без шул темага тотынырга булдык, эшләп карыйк әле дип. Шул ул лабораторияның исеме Friend Zone иде, һәм без аны үткәрдек 4 режиссер белән. Менә Нияз Рауф Читилгә алып үтте, анда безнең Алик Кинҗагулов катнашты, Илшат Мөхәддинов Уфа шәһәреннән катнашты, Әминә Миндиярова катнашты, һәм Регина Саттарова. Алар инде Казаннан катнаштылар, төрле эскизлар тәкъдим иттеләр. Менә без бик рәхмәтле сезгә, Нияз Рауфович, килеп шушы лабораторияны тулысынча Чакырганыңыз өчен рәхмәт. Үз җитәкчелегез астында үткәрдек. Сез аны безнең өчен кызыклы булды, актерлар өчен кызыклы булды. Әлбәттә, эскизлар төрле булып чыкты. Әмма ләкин шунысы куанычлы, бер эскиз спектакльгә әверелеп, безнең тик тора торган кеше залыбызда ул премьера буларак уйналды һәм гомумән уйналачак Адашкан җаннар исемендә бара бик кызыклы спектакль булып чыкты. Ул без аны менә кайсыдыр, мәсәлән, һөнәр фестиваленә тәкъдим итәргә уйлап торабыз. Менә шундыйрак хәлләр әле сезон дәвам итә. Без Татнефтьнең сәламәтләндерү лагерьларында уйныйбыз. Балалар спектакльләребез бар безнең. Менә коллегалар әйтеп китте шулай, юл хәрәкәтләре, юл кагыйдәләре буенча шул ук Илшат Мөхәддинов бурычтан балалар спектакле чыгарып китте, бик талантлы режиссер булып чыкты ул. Шуңа күрә әлегә уйныйбыз һәм соңгы төбәк безнең Оренбургка гастроль 4 көнлек сәяхәтебез планлаштырыла. Безнең узган елдан башланган иде ул. Оренбургта Җәлил туган авылда, Мустафада без бик кызыклы концерт программабыз белән чыгыш ясаган идек. Алар безгә, сез безгә спектакль белән килегез, безгә спектакль белән килүче юк диделәр. Мустафада шыгрым тулы халык төне буе концерт карады. Бүген без шунда спектакль белән барырга җыенабыз. Шарлыкка да һәм Солилецкийның үзенә дә. Менә шулай итеп без 9 июльдән аннан соң инде ялга туктыйбыз. Рәхмәт. Рәхмәт, Фәнис Наилович, сезгә сүз. Рәхмәт егез. Исәмсез, безнең 84-нче сезон, ул юбилей алды сезоны буларак башланып китте. Ләкин ул әле тагы бер юбилей ел иде безнең сезон башланганда. Ул Кәрим Тинчуринның 130 еллыгы. Без ул Кәрим Тинчуринның 130 еллыгын инде бик зур итеп аның җыелма әсәрләреннән торган җыелма әсәрләрен җыеп чыгарган соңгы әсәр дигән спектакль белән башладык. Һәм Кәрим Тинчуринның туган ягына кайтып, Пенза өлкәсендә анда спектакльләр куеп кайттык. Барлап ул якларны һәм шул якларда йөргәндә алар үзләренең татар театрын, үзешчән театрын ачырга ниятләп йөриләр иде. Һәм без аларга күпмедер булышлык итеп, менә быел алар үзләренең беренче спектакльләрен дә куйдылар. Һәм шушылай сезон безнең башланып китте. Һәм әле ул Тинчуринның 130 еллыгына багышлап без әле Германиягә да барып кайттык. Бонн шәһәрендә Назлы кияү спектаклен уйнадык. Лейпциг шәһәрендә уйнадык. Шулай итеп Кәрим Тинчурин инде Европага чыгып кирдек дип әйтсәк тә була. Һәм инде сезонның ахырындарак безнең
тағы бір спектакль Яшерін ізлер мелодрамасы қай уақытның сәхнеге қойылды. Резида Гарипова қойды аны. Бұл енді қай уақытның 100 жылдығына бағышлап ішленген іш болды. Ел ақырында енді біздің спектакль, тағы бір спектакль шыға башлаған еді. Бұл Шоян, Гүл Шоян спектаклі, һәм аны біз шығара бітірдік енді январ айындағына. Анда қайбір сәбәпләр арқасында біз аны 5 январ күні қойдық. Мирсей Әмирнің спектаклі. Соңырақ біздің Илхам Ғалинің тағы бір спектаклі май айында көрсетілді, өмір бойы сені күтем деген. Һәм Туфан Миннуллинның Алай түгіл бұлай ол спектаклі біздің 21 июнь күніне көрсетілді. 29 июнь күніне біз шуш спектакль білен сезонны ябабыз. Енді ертеге болайында ол, келмәген кішілер келіп қалығыз, ләкин белгілер жоқ табығайын. Нешекте болса болышып, кіртірге тырышырбыз. Һәм біз әлі бұл сезонны ертеге ебабыз дегеннен соң таралышы бітмейбіз, әлі біздің кішілер көп. Спектакльлерді қояшақпыз. Министерство образования белән дә эшлибез без. Аларга да спектакль айрым күрсәтәчәкбез, һәм районнарга да чыгулар бар. Һәм дә безнең үзебезнең артистлар белән һәм бөтен коллектив белән әле ел сайын бара торган сезон биткәннән соң биләргә барып, сарык чалып, шулай итеп теге үзебезчә бер дуа кылып кайтабыз. Тагы теге елны эшләнгән, менә бу үтәс сезонда эшләнгән эшләр турында әйтеп узасы килә. Хәйрия спектакльләрен бик күп куябыз без, үзебез барабыз авыру балалар янына. Һәм хәйрия концертлар уздырабыз, акча җыю буенча шу авыру балаларга ярдәм йөзеннән. Больницаларга барабыз, картлар йортына барабыз. Андан соң балалар йортларына барабыз. Күп кенә менә шундый мероприятиялар белән инде без аларның булай да авыр тормышларын әзрәк кенә булса да җиңеләйтергә тырышырга уйлыйбыз инде. Һәм алар белән төрле үзенчәлекле конкурсларда оештырыла әле бездә. Булар барсы да безнең үзебезнең сайтыбызда күрсәтелеп барыла. Инде төгәлрәк беләсе килгән кешеләр кирип карый алалар. Шушы һәм минем тагы бер әйтеп узасы килә, гастрольләр буенча безнең гастрольләр елына без үзебез 382 спектакль куелган безнең. Шушы 134 безнең читтә куелган спектакльләр. 134 тапкыр чыгылган. Хәтта һәрберебез беләбез, инде 365 көн генә бар елда. Безнең әзрәк артып киткән инде ул көннәрдән. Бу инде ничек эшләнә, бу бер үк вакытта стационарда куеп, шул ук вакытта гастрольдә йөреп, һәм кайбер көннәр 3 спектакль була. Шулай куелган эшләр инде бу. Һәм безнең шушы әйтеп узганымча хәйрия буенча без 3нче ел инде рәттән ел хәйриячесе номинациясендә җиңеп киләбез инде. Үзебезгә моны Миндимир Шарипович безнең элеккеге президентыбыз ул тапшырган иде. Теге елны быелда инде безнең БКЗда тапшырдылар. Аны алдагы елны пирамидада тапшырганнар иде. 3 ел рәттән без шушы номинацияда бүләк алабыз дип әйтик менде. Или теге һәм тагы да безнең Исламия Мәхмүтова намус һәм тугрылык номинациясендә тантанада җиңү яулады. Һәм Татарстан хөкүмәте грантына да лайык булды ул Исламия профессионал номинациясендә.
Яш артистыбыз инде Зөлфәт Закиров перспектива номинациясында жеңіп алды. Шулай ук февраль айында біз Кәшифә Тумашеваның искә алып уздык. Аның 115 еллык юбилейы булыр иде. Аны инде без Балташ районына кайтып, аның туган авылында зур иттереп уздырдык. Тагын калган әйберләр булса, сорау бирерсез. Сорауларга Тагы бер тапкыр әйтеп узасы килә, инде 24 июньдә безнең инде бик зур, чыннан да бу ел бик зур булды ул, Сабантуй булып узды. Әтнә районында шушы форсаттан файдаланып, Әтнә районының хөкүмәтенә, аның район башлыгына бик зур рәхмәт әйтәсе килә, бик олылап әзерләнгәннәр иде. Һәм театр директоры да бик зур рәхмәт, ул да бик зурлап әзерләнгәннәр иде. Алар гомумән Әтнә районының, менә шушы Әтнә районында узган шушы бәйрәм, ул Әтнә районының һәм башка район Сабантуйларыннан да зурак булды дип әйтәсе килә. Рәхмәт барсына да. Рәхмәт, сорауларга күчик. Татар-информ, рәхмәт. Birinci сорау спорт темасына, менә мәдәни FIFA буенча, футбол буенча сезгә җанатарлар киләме? Сезнең бит хәзер спектакльләр бара. Алар карадылармы спектакльләрне, кемдәр булса, нинди булса, отзывлар бармы шу мәсьәлә? Ну, мен әйтеп китәм инде, иң беренче, хәзер безнең яңа урын булгач, алданы Кариф театры дигәч, аның туган авылым каршында булгач, ничектер хәзер без шушы спектакль башланыр алдындан анда чыгып әзрәк кием белән җиреп тә керәбез инде, чтобы безне күрсеннәр дип тә. Дөрестән дә әле без элек уйлаган шикелле билет алып, шулай иттереп җанатарларның килгәне юк. Но безнең ана шушы центрлыктан файдаланып, бер көнне Франция уеныннан соң 24 француз кереп, ярты сәгать карап чыгабыз дигәннәр иде, ахырына кадәр утырдылар. Аннан соң икенче көнне үзләре дә белмичә килеп керделәр, фин татарлары. Нинди театр каян дип, алар ахырына кадәр тоже карадылар. Аннары 5 таджик керде. Алар җанатарлар, біз аларны шуннан гына беләбез. Просто теге болельщик карточкалары бар. Аларны белән карточкаларга төшеп, атсы инде кулдан ышкындырмыйбыз. Теге ничек дип әйтим, без уйлаганча алдан ук менә килерләр әле дигән сүз, ул бик үк дөрескә ашып бетмәде инде. Интернет буенча дагы әйтәм, аны шушы үзебез биеп торсак, шулай итеп кенә җәлеп итә алдык. Менә хәзер инде көн сайын биетә башласак та жарый. Ну, кайберләр аны монда кадәр килми, күбрәк шул теге Бауман урамында. Бауман урамында инде без анда ук барып биеп булмый. Рәхмәт, Фәнис Наилович. Ул җанатарлар дигәннән үзебезнең Россиянең төрле шәһәрләреннән килгәннәр дә бар. Без аларны беләбез, алар наушниклар алган вакытта алалар һәм чит илдәгеләрен инде беләбез. Менә бер дә урысча белмәгәннәрнең әле кергәне юк, ләкин теге вата җимерә булса да урысча сөйләшә белеп һәм наушник алып тыңлаганнары бар. Андыйлары бар. Бик күп җанатлар. Күп түгел. Беренчедән баралар. Белмим инде. Күп булмый, хәтта футболга 20 театрларга бара. Белмим, минем өчен гомумән бу сорау минем өчен кызык, чөнки сәнгатьнең үз юлы, спортның үз юллары бар. Һәм минемчә ул чара, белмим, кирәкме ул, юкмы? Чөнки, кызык, без уйныйбыз хәзер. Яртылаш буш заллар, безнең өчен ул әлбәттә, ничектер, без ялабыз, чөнки сезон барышында безнең заллар тулы. Инде хәзер җәй көнендә бик авыр тутырырга залларны. Һәм әлбәттә киләләр, 1, 2, 3, 4, 5 кеше, ләкин алар безнең өчен, мин аңлыйм безнең җирәкчеләребезне, алар менә безнең ишекләр ачык, теләсә нинди вакытта керә аласыз. Шундый фикердер аларны ничектер. Менә, ләкин минемчә
Үз вакытында сезонны ябарга кирәк, үз вакытында ашырга, үзебезнең менә шушы зур комбинатыбызның менә шушы төп эшне менә эшләргә кирәк безгә. Киләләр икән, бик яхшы, ләкин безгә күбрәк киләләр. Менә сезон барышында Казанга килгән туристлар күбрәк киләләр. Чит илдән дә, таҗиклар да, молдаваннар да, теләсә кемнәр. Менә шулай. Беренчедән, шушы залларның буш булуы, ярым буш булулары ул бик читен әйбер. Чөнки тамаша залы, ул куелган спектакльнең бер өлеше. Бер өлеше. Шуңа күрә спектакльнең бер ягы китек була дигән сүз инде ул. Чөнки зал белән сәхнә алар бергәләп куялар спектакльне. Буш залга спектакль кую ул дөрес әйбер түгел. Әҗәй кидәндә халык җирми инде театрларга нишлисең? Отпусклар, яллар башлана, шашлыклар, башкалар. Ну, аңар карамыйча барыбер сурды переводыбызда тора, тифло переводыбызда тора, английскийга да перевод тотабыз. Без әзер, театрлар әзер, әлбәттә. Театрлар без әзер. Шуңар күрә безгә кергән кешегә ачык йөз, шейләребез дә бар, чәкчәкләребез дә бар. Бөтен нәрсә әзер. Рәхмәт. Тагын сорау. Микрофонга. Нияз әйтә башлады. Диплом спектакле булды дип, исемен әйтмәдегез түгелме соң? Тормышмы бу спектакль гаятсыз хоккей буенча әйтмәдем. Ну, минемчә сез беләсез дип уйлап торам. Гаятсыз хоккей әсәрләре буенча куелган спектакль. Тормышмы бу? Анан Кариев ничә спектакль күрсәткәнне язып өлгермәдем. Сез әйттегез аны? Безнең 278 спектакль. Ничә мең тамашачы дидегез әле? 30 мең, 29947. Ну, безнең монда бит ансы гына түгел, общийга кергәндә стационарда гына түгел, булар берсе дә. Безнең стационар юк бит инде, апрельдән генә әле. Ансы күбрәк йөреп, әкият балалар үзәгендәге. Мин үзем спектакльләргә йөргә бик яратам. Минем улым да уйнады Камал театрында Мулла белән Ханкасы турандыктаймы? Яратмыйм дип әйтә алмыйм, мин сезнең тамашачы, но бер әйбер бар. Менә без хәзер бит машина белән йөрибез. Балаларны татар мәктәбендә укыткач, мин аларны машинада йөртәм. Парковка мәсьәләсе беспроблемно хәл ителә торган булса, сезгә кеше күбрәк йөрер иде. Җәмәгать без нишле? Сездә бар, менә сездә бар планы. Ну кеше инде тагын Бездә дә җитми, гафу итегез. Менә безнең бер чарага килде, минем дустым Искәндәр Гыйләҗев. Бер әңгәмәгә килде театрга. Аннары битте ул чара, ул бер сәгатьлек чара иде. Камал мәктәбе кысаларында. Һәм шалтырата 15 минуттан. Карале, акча алам, теге сезнең чараларыгызда катнашкан өчен штрафтан калып киткәннәр машинаны. Мен әйтәм, бәтәш, син кая куйдың саны? Нигә куймадың? Юк, урын юк ди. Урын юк. Без аңлыйбыз. Хәзер бөтен гаиләләрдә бер машина гына түгел, бер, ике, өч машина да бар хәтта. Гафу итегез, хөрмәтле казанлылар һәм безнең кунакларыбыз. Җирегез велосипедларда, самокатларда. Менә экологик яктан, ул яктан безгә килә аласыз. Камал театрының тамашачылары килеп безгә калдырып чалалар. Монда опера балетка шулай эшлиләр. Бездә калдыралар да опера балетка төшәләр. Безнең стоянка зур. Безнең стоянка бик зур. Без бит үзебезнең театрның артында ишек алдыннан кирип китәсең. Артына зур стоянка ясадык. Ол стоянкадан Карл Маркска да чыгарга була, Максим Горькийга да чыгарга була. Түләүле ул 100 сум, бөтен ничә сәгатькә калдырасың, аның сәгатеннән түгел. Менә безнең районга театр ачылды. Анда без куйган инвалидлар өчен 5 урын, центрда инвалидлар өчен урын юк. Хәзер инде кыйммәте үчтендә эшлибез шушы инвалид урыннарын, чөнки бөтен Казанның инвалидлары куяларда бүтәннәргә җитми, һәм безне көн сайын штрафовать итәләр. Көн сайын икенче төрле инвалидлар килә дә куеп китәләр, тегеләренә җитмәгәне безгә жалоба язалар. Безгә административный комиссия, только без акчаны түләп өлгермибез хәзер. Аның бер ике ягы бар. Аның каядыр стоянка ясау, безнең центрда урын юк инде ул дөрестән дә. Бар урыннар бар, ялкауланалар алар. Менә мин үзем машина йөртмим, принципиаль рәвештә. Миңа кирәк түгел ул. Миңа общественный транспорт җитәрлек, валлаһи. Һәм
Безнең каршында бар бер стоянка, тагын ераграк бар бер стоянка. Бер квартир жаяу җиргә нишләптер ялкауланалар алар. Я вакыт бөтенләй җитми. Ну нишлисең? Кауланмыйбыз без. Сезнең сорау дөрес. Шыракта җырып, Юк. Теге театр айтма Туркияне. Ну, мәсәлән, Мәскәү, шундый Мәскәүнең Бульварный кольцо дигән бар бер район. Анда 27 дәүләт театр урнашкан. Анда берсенең дә стоянкасы юк. Нишләптер халык йөри анда. Ну, нишләп безнең халык шундый? Менә ну бар андай ниләр. Без бит аны махсус оештырмыйбыз шулай, махсус ажиотаж ясамыйбыз стоянкабызда. Булган урынны бирәбез. Хәтта безнең артистларга менә спектакль вакытында ярамый куярга, үзе безнең стоянкага, халыкка күбрәк булсын дип. Ләкин барыбер җитми. Ну нишлисең? Сезнең арттан да карманнар бар, аннан да алып китәләр бит машиналар. Ярамый безгә анда Бүтәнрәк сорау инде бу театр. Алып китәләр, анда бик теге яхшы эшли менә шу эвакуаторный системасы. Мимикәнең сүзләре үтми микәнең карман специаль эшләр. Нәтиҗәләре буенча Ярамый ул буш торырга тиеш менә безнең театрның. Анда техника безопасности буенча шулай инде ул. Без театрларны гаепләмибез, просто проблема менә шундый бар дибез. Бар без хатлар языла бөтенесенә дә. сезон нәтиҗәләре буенча сораулар бармы? Елның менә бу сезонда иң күп тамашачы җыйган спектакль кайсы булды? Сезне күбрәк ошаткан дип әйтимме, гомумән тамашачы үз теләге белән үзе кассадан билет алып йөри торган спектаклегез. Безнең мәсәлән, Аллаһка шөкер, бу сезонның бөтен премьераларга халык әйбәт җирде. Иң әйбәттер Әтәшмингән читәнгә спектакле белән Миркәй белән Әйсулу. Ләкин алар примерно бер айларда куелган, бер ай арасы бар аларның. Тормышмы бу апрельдә гына чыкты, шуңа күрә аны чагыштырып булмый, килмешәк спектакль кеше сәхнәдә бара, шуңа күрә дә аны да чагыштырып булмый, чөнки кеше сәхнәне тутырырга җиңелрәк әлбәттә. Бездә дә бар андый спектакль Зөлфәт Хаким Тақракта булды бу хәл комедиясе. Халык үзе йөри. Бездә менә яңа гына чыккан мәхәббәт күгәрченнәре һәм гашыклар утравы инде ул иң күп җыйганы, чөнки анда без солдатларга күрсәтәбез, ансы инде саналы бетми теге солдатларга күрсәткәч самый күп шуларныкы. Мин гомумән әйтер идем, бездә инде менә 13нче ел бара мәхәббәт чишмәсе дигән спектакль. Ул аның чыгышыннан ук әйбәт гел чыгарым тулы иде. Кеше хәзер дә бик матур итеп йөриләр. Елы буенча да Рахмәт. Иң күп йөргән спектакльнең сәбәбе нәрсәдә? Артистка йөриләрме, режиссерның осталыгынамы, әллә сюжет һәм материал кешене җәлеп итәме? анда бөтенесе дә бергәдер инде, дөресен әйткәндә. Стоянкасын кертеп. Хәзер бит дөрес әйтәсез, Нияз, дөрес әйтә ул. Хәзерге халык әз генә үзгәрде. Хәзерге халыкка бер килеп каяндыр анда авыллардан да йөриләр иялек. Мин үзем дә хәтерлим, автобуска утырып 50 сәгать киләек. Хәзерге халыкка кирәк, театрна, спектакльгә килә икән, шунда ук булырга тиеш. Кафесыда, шунда ук алырга тиеш ул ниндидер өстәмә китабында, манда газетындамы, нәрсәсендер. Шунда ук ул тагы кемнәр беләндер очрашырга да тиеш. Шунда ук аны Wi-Fi-да эшләргә тиеш. Менә бөтен шушы театр төп булса, аның янында килгән бөтен әйберләр дә булырга тиеш алар. Комфорт булырга тиеш. Комфорт. Менә дом культураларны ясыйлар бит. Базары да шунда, кафесы да шунда. Бөтенесе шулай булырга тиеш. Бу комфорт дигәннән дә анда аның үзенең бер шиге булырга тиеш. Инде ул арттырып җибәргә ярамый, барбер. Ул аннан соң театр ул элек туфлиләр генә киеп килгәннәр бит театрга да. Шундый кичәләр үткәргә бер исәп бар безнең элекеге теге Unutulmaz yıllar teatrı degen şekilde, spektaküller degen şekilde, tufliler bilen, babışkılar bilen gene kirtip, anda galstuklar bilen gene kirtip, mene şunda yere gitip. Şuna göre spektakl yağın, repertuar yağında kararga kerek. Rejissörün koyuluşu da bik mühim. Hem artistlerin oynauı da bik mühim. Nindi artist bolu da bik mühim. İştelik de bik mühim. Hem karşılatırgan mühiti de bik mühim. Минемчә, беренче чиратта репертуар сәясәте булырга тиеш, репертуар политикасы булырга тиеш.
Чөнки без төрле спектакльләр куярга тиешбез. Трагедия да кирәк, комедия да кирәк, музыкаль әсәр, бию әсәре кирәк. Менә киләсе сезонда без бию пәрине куябыз Илдус Габдрахманов белән хореографик спектаклен. Димәк, төрле рухи азык бирергә тиешбез без тамашачыбызга. Ләкин без аңларга тиешбез. Менә бу безнең эксперименталь куелыш. Әлбәттә, монда ничектер халык белән без аны компенсировать итәбез комедия белән. Шулай шундый безнең менә әйтәмеш безнең 3 еллык бар план. 3 еллык план буенча без эшләргә тырышабыз. Чөнки киресенчә без менә киресенчә син өлгермисең аңларга, кайсы спектакльләргә халык ничек йөри. Чөнки аның өчен менә кайбер спектакльләргә чыкканнан ук теге халык йөри башлый. Аннары бераз аның теге кызыксыну төшеп бара. Кемдер бер тиеш нидә бара, мәсәлән, Гергери, Җәкисәккәем 20 елдан артык баралар безнең репертуарыбызда аншлаг белән. Шуңа күрә монда ел сайын анализ ясап, менә Фәридә Багисна әйтте, бездә бөтен театрлар шундый анализны ясыйлар. Ничек безнең күпме тамашачы булды, азракмы, былтыргысы белән чагыштырганда, күбрәкме? Һәм без анализ ясыйбыз, һәм тырышабыз ки, һәр яңа сезонда ничектер булган хаталарыбызны йомшак урыннарыбызга юк итәргә. Менә шулай. Бер сорау. Менә читтә дә безнең татар режиссерлары бар, Дамир Сәлимҗанов бар, Тәлгат Баталов, тагын кемнәрдер, алар күп. Алар Радик Бухаев бар. Алар белән әле мин әлегә Фәридә Багиснаның эшләгәнен күрәм. Ул күбрәк читтәге режиссерларны чакыра. Башка театрлар бу юнәлештә нәрсәдер эшләрләрме? Чөнки татар дөньясын киңәйтү максатында нәрсәләр эшләнә? Белмим, безнең штатыбызда хәзерге вакытта 4 режиссер эшли. Баш режиссер белән чираттагы режиссер. Шуңа күрә безнең андый, без кытлык кичермибез. Аллага шөкер, менә хәзер, мәсәлән, хәзерге көннәрдә. Шуңа күрә безнең бар планнарыбызда без Дамирны чакырырбыз обязательно. Бер яхшы комедия итеп куйсын, безгә килеп куйсын. Денис Хуснияров турында уйлыйбыз, без Родион Букаев турында уйлыйбыз, Камил Тукаев турында уйлыйбыз, Воронежда эшли торган режиссер турында. Андый эш бара. Мәсәлән, быел былтыр инде, юк, быел спектакльне чыгарды Буа театрында Дамир Сәлимҗан 2 спектакльне бер рәттән, бер килеп 2 спектакльне куйды. Шуңа күрә андый эш гафу итегез. Андый эш бара. Ләкин менә нәк шушы киңәйтү турында, менә татар дөньясының киңәйтү турында гына уйлаганда, аның өчен режиссерларны чакырмыйлар инде. Чөнки репертуар, әйтәмеш, репертуар политикасы буенча аңа буйсынып, без кемнедер булса чакырабыз. Һәм шуны да әйтәсе килә, аларны дөрес аңларга кирәк. Менә бу кешеләр күбесе рус культурасының вәкилләре. Татар булсалар да, Камил Тукаев, мәсәлән, Тукай нәселеннән булса да, барыбер рус культурасын вәкиле. Һәм монда әлбәттә без аны ничек аңлатыйм инде. Моны аңлап аларны чакырырга кирәк һәм тартырга адым белән адым. Шундый чөнки менә мәсәлән килде безгә куйды Схирава дигән режиссер җилкәнсезләрне. Алар да менә без чакырабыз теге читтән татар режиссерларны. Әйтәгез без фәлән Гогольны куярбыз, фәлән Макдоновны куябыз. Юк, дибез без. Сез безгә Тинчуринны, Исәнбәтне куйгыз зинһар өчен. Моны без үзебез тәрәхәтләнеп куяр идек. Безгә килгәндә иң беренче кунак чакырганчы, эшкә чакырганчы аның условиясе булырга тиеш. Шуның өчен әле без аңар әзер түгел, менә хәзер уйлый башладык. Аннан соң акча мәсьәләсе килеп чыга, читтән килгәннәргә алар кичкенә бәягә килеп спектакль куярга җыенмыйлар. Шуның өчен без әле менә шушы эшли башлагач стационарда гына әле андый уйларыбыз кемнәрнедер чакыру түгел, безнең үзебезнең булган бездә мәсәлән хәзер Илдар Гатаулы менә яшь режиссер, шуларга таянып, аларга бөтен көчне куярга исәплибез, но теләкләребез бар. Анда килеп чыга инде үзебезгә зрәк кенә теге акча туплап, аларны чакыру дәрәҗәсенә җитәргә. Рәхмәт. Дөрестән дә театр икән, анда репертуар политикасына килгәндә төрле режиссер эшләргә тиеш.
түрлі қойылыш болырға тиіш. Чөнки бір яқтан алғанда ол артистлар бір генә түрлі яқтан ашылу, аларны әкірнәп йокыга җибәрә дисәң дә була. Или ашып та бетереп булмый. Шуңа күрә андый әйбер кирәк, ул турыда безгә дә эшләргә бик кирәк, алга таба. Әгәр дә инде килеп, менә Фәридә Вагизовна әйтте, 7-8 спектакль чыгарабыз. Дөрестән дә без моны анализ ясап карадык. Казан шәһәрендә бүгенге көнгә елына 6 спектакль чыкса бик яхшы. 6 спектакль. Анализлар ясап, белеп, товар дип әйтгәндә, аның үсешен, ничек юл үтешен күреп, шуннан соң шундый нәтиҗәгә килдек. Ләкин ул 4-тән дә ким булмаска тиеш, 6 булса бик әйбәт шәһәр өчен. Һәм ул шушы спектакльләрнең әгәр дә инде 4 спектакль икән, шуның 3-сен төрле режиссерлар куярга тиеш дип уйлыйбыз. Мен режиссерлар темасы турында сүз чыккач, менә бу мәсьәләгә булай карыйм. Коллегаларга әйтәм, бу театрларда барыгызда сезнең баш режиссерыгыз бар. Ә менә бездә киресенчә баш режиссер юк. Без инде ничә еллар буена читтән чакырылган режиссерлар белән эшлибез. Ул әлбәттә үзен аклый торган сәясәт. Анда төрле фикерләр булуы мөмкин. Менә Ниязрович әйтеп китте, тегеләр татарча белмиләр, татар мәдәниятен, татар мөхитле түгелләр. Ләкин алар мәсәлән нәрсә генә куйсалар да, әгәр ул чыннан да югары квалификациялы бик талантлы режиссер икән, ул нәрсәдер үзе белән алып икән, безнең Искәндәр Сакаев башлап җибәрде безнең фестиваль елын гашык коллектив спектакль белән. Аны һич тә инде урыс мөхитле спектакль дип әйтеп булмый. Шул ук вакытта дип әйтгәндә, хәтта менә безнең Брехтны куйган вакытта да Сакаев той спектаклендә ниндидер башка төрле мөхит бирә. Шуңа күрә монда инде нидер сөйләшергә җирлек бар. Мин нәрсә әйтәсем килә? Әлмәт театр бүген баш режиссерсыз эшли. Онсы да бик яхшы түгел инде. Менә безгә баш режиссер кирәк. Мин шул ук Ниязрович сезнең сүзләрен дәвам итеп, без эзлибез аны. Әмма ләкин без республикада таба алганыбыз юк әле. Менә шул әйбер инде ул. Алар чөнки татар мөхитле түгел. Менә баш режиссер нәкъ менә татар мәдәнияте кешесе булырга тиеш. Юк, Фәридә Вагизовна, сез мине зинһар өчен дөрес аңлагыз. Менә мин сорауга туры җавап бирдем. Ул бит ничек сорады Рүзилә? Татар театр дөньясы киңәйтү өчен сез башка төбәк. Аның өчен ул бит башка сәбәп. Сез бит Искәндәрне киңәйтү өчен түгел, эдикларны киңәйтү өчен түгел, сез башка сәбәпләргә өчен чакыргансыз. Шуңа күрә мин шуңа гына бәйләп китәсем килә. Менә безгә баш режиссер кирәк, татар мөхитендә тәрбияләнгән, татар классикасын белә торган, гомумән безнең культураны белә торган кеше кирәк. Без андый кешене республикада күрмибез бүген көндә. Авылда түгел, авылында үскән. Әлбәттә безнең бик күп бөекләребез авылдан чыккан сүз дә юк. Бу бәхәсләшә торган әйбер түгел. Әмма ләкин менә мәсьәләнең икенче ягы бар монда, медальнең икенче ягы. Безгә хәзер шәһәрдә чыккан генийлар кирәк. Менә шул мохтаҗлык монда хәзер. Рәхмәт. Режиссерлар турында әйткәнбез икән, драматурглар турында да сорыйсы килгәндә сезнең фикерлегезне, менә безгә драматургларның еш әйткәне бар. Татар тәрҗемә әсәрләрен куялар дип театрларга еш әйтәләр инде. Һәм менә Чәчмә әсәрләрендә хәзер күп театрлар куя спектакльләр Чәчмә әсәрләрдә. Сезнең фикерегезне беләсез килгән иде. Ни сәбәпле бу шулай? Драматурглар начар язамы, әллә төрлечә булырга тиешме? Минемчә, безнең драматургларның күбесе 90-нчы елларда калган. Аларның сознаниесе үз аңы 90-нчы еллардагы кебек, кызганычка каршы. Һәм хәзер 21-нче гасыр һәм башкача фикерләргә, башкача конфликтларны эзләргә уйлап табарга кирәк, минемчә. Шуңа күрә комедияда алганда без алабыз аларны. Мәсәлән, нинди тирән мәгънәле әсәрләрне миңа мәсәлән бик сирәк күрергә насыйп була. Шулай. Менә Рүзилә Мөхәммәтова башлап җибәргән сүз татар театрына бүген татар драматургиясе кирәкме дигән әйберне менә шул кадәрле кызыксынып укып, кушылып китеп, ул бәхәсәннән соң ул сәхнә журналында дәвам итә бит инде. Мин сәхнә журналын бер көн ачам да, тагын бүген Нияз Рәүф сезнең исемне күбрәк яңгыратырга туры килә. Ягъни чыннан да менә сезнең язганны шунда укыдым да,
Әйтәм, менә минем әйтәсе килгән фикерләрне әйткән дә солган менә бу дип. Шушы теге бәхәстә менә ни өчен? Ул бит чыннан да шулай. Театр алга китте, драматургия йортта калды. Драматурглар зинһар үпкәләмәсеннәр. Үпкәләсәләр үзләренә булсын инде. Шуңа күрә ул теге без язабыз, бездә 30 драматург бар, менә без фәллән, без теге. Менә мин кичә 2 татарча әйбер укыдым. 2 татарча дип. Татарча инде ул язылган. Мин әйтмим аның авторын да әйтмим, исемен дә әйтмим. Аны безгә җибәргәннәр, бер режиссер җибәргән. Менә шу әйберләрне укып карагыздан куярсыз микән? Мин менә укып чыктым, көч хәл белән генә укып чыктым да, аннан соң бер чәйнек чәй эчтем, тынычланыр өчен, беләсезме? Әйтәм, моны тагын сәхнәгә чыгар. Бу шул бер бытовуха, русча әйткәндә, шул кадәрле шул ир белән хатын, аларның бер-берсенә ниндидер теге тузга язмаган мөнәсәбәтләр, тузга язмаган ситуациялар, әйтәм, шушыны чыгарырга тиеш микән дибез бүген сәхнәгә. Ни өчен шулай ул? Менә Россия драматургиясендә новая драма дигән кемдер аны кабул итми гомумән, ул юнәлешне. Кемдер кабул итми, итмәскә дә мөмкин, чөнки әйтәләр, ул безнең менталитет түгел, тегеләй түгел, булай түгел, әмма ләкин анда бертөкләп алганда анда шундый тирән әйберләр килеп чыга, чыккалый дип әйтик. Мин мактамыйм ул новая драманы. Әмма ләкин татарда тема сойлыгы, фикер сойлыгы, бер тирәдә генә казыну, шул күлмәгештән тирәсендә генә йөрү, ниндидер менә шундый нәрсә дип әйтим инде, шул хәтле кызыксыз темалар хасил була да, шуннан бөтен кәеф төшә. Алмыйбыз инде без аларны. Аннан соң режиссерларга шушы драматурглар белән бергә әгәр дә бер әсәргә торалар икән, или алып шуны икәү бергә фикерләрен әйтә-әйтә язып чыгалар икән, или драматург үзгәртеп язып чыга икән, нишләп алай эшләмәскә? Ул якта да шәү аз бит. Менә без Зөлфәт Хәкимне мин бу очракта мисалга китерер идем. Зөлфәт белән без берничә мәртәбә эшләдек. Элегрәк тә менә бу елларда бигрәк активлашып дип әйтик инде. Зөлфәт ул шундый кеше, югыйсә аның бит инде холык үзегез беләсез, бик әйбәт холыклык шул. Бу мәсьәләдә, әмма ләкин аңа мөрәҗәгать итәсен, Зөлфәт әфәнде, менә монда бит булай иде. Менә монда ул бер кашан да баш тартмый аны яңадан эшләргә, безнең белән бергә эшләргә кирәк икән, кире яза улан нәрсәдер. Менә безгә карата шулай мәсәлән театрына карата. Менә шулай булса, яхшы әйберләр туып та торачак. Фәнис Наилович дөрес әйтә, менә безнең чыккан күп спектакльләр хәзер чөнтеге атаклы драматурглар түгел, башлангычлары да бар. Шуңар күрә үзебезнең режиссер янында тотабыз шушы язучыларыбызны, алар белән бергә үзгәртә, менә шулай спектакльләр чыга. Аны драматурглар юк дип әйтеп булмый, язалар, бөтенесе шул ук бер темага әйләнеп кайта, һәм куючы режиссер әгәр кырыенда утыра икән, түземлеге җитеп бергә язалар икәнен Фәнис әйтмешли, алай спектакльне чыгарып була, бездә драматурглар бар дип әйтергә була. Булай сразу китереп биреп, куючы мин белмим дә. Минемчә без татарлар гомумән ничектер тирәюн генә карамыйбыз, ничек Европада мәсәлән ул эш куелган. Европада һәр театрында, дәүләт театрында драматург дигән ставкасы бар. Ул драматург тәрҗемә итә әсәрләрне. Анда мәсәлән Шекспир булсамы, Мольер булсамы, кем булсамы, аның канонический тәрҗемә дигән төшенчә юк. Алар һәр вакыт яңа тәрҗемә ясыйлар. Чөнки анда хокуклар, темалары һәм башкалар. Менә шушы драматург яза пьесаны, сценарийны язамы, режиссер заказы буенча. Бу бер. Икенчедән, әлбәттә, менә без оештырабыз, ничәнче ел, өченче ел китеп без оештырабыз. Угылда, үзебезнең театрда алып барабыз менә шушы драматурглар өчен лабораторияларны. Әлбәттә, аларны бик тиз арада менә нәтиҗәләрне көтеп булмый. Дөрес булмас, әгәр без бүген лаборатория үткәрдек, иртәгә безнең гениаль әсәрләр кычаклап килерләр алар. Юк, алай түгел. Көтәргә кирәк, бераз сабыр итәргә кирәк, ләкин минемчә яңа буын драматурглар, менә мин сезгә вәгъдә бирәм, бер 10 ел эчендә яңа буын киләчәк. Һәм ул, Алла бирсә, һәм ул чынлап та безнең бөтен татар театрларының менә шушы аппетитны туйдырачак, минемчә. Аннары сез аңларга тиешсез. Без бит ел сайын, һәр 10 ел сайын безнең
берничә яңа театр ачыла. Әйтик, 60-70 елларда бик мактыйлар теге Туфан Миңнуллиннарны, Аяз Гыйләҗевләр, ләкин ул вакытта эш театр гына булды һәм бер күчмә театр, ну, дүрт театр инде. Күчмә, Камал, Әлмәт һәм Минзәлә. Всё. Хәзер алар Оренбургда, Туймазыда, Уфада, Әтнәдә, Буада, бөтен җирдә, Нижнекамскида, Чаллыда. Драматурглар саны артмады бит. Шуңа күрә сабыр итегез бераз. Әгәр жюри халык безнең чәчмә әсәрләргә, инсценировкаларга җирсен, тәрҗемә әсәрләргә жюри икән, җирсен. Белмим, драматурглар өчен сабак булсын бу. Уйласыннар бераз. Яс, инсценировщиклар да җитми бит. Проза әсәрләрен без сәхнәләштерергә бик менә уйлыйбыз, уйлап торабыз. Яхшы инсценировщикларбыз. Укытабыз, берничә ел көтеп торыгыз, булыр алар. Тагын бер генә минут Вакытым чыгып бара бер генә сорау. Минем соравым түгел, мин бер фикер генә әйтәсем килә, шуңа күрә миңа 1 минут җитә. Минем сезгә бер хәл сөйләсе килә. Менә ин спектакльләргә йөргә яратам инде болай. Соңгы тапкыр берничә еллык спектакльгә бардык. Бу бик танылган драматург, мен там бу яхшы начар спектакль куймас. Барык, кайсы театрда кем куйган әйтмим инде. Хәзер бик матур гына спектакль булды, сугыш чоры иде ул. Шундый бер эпизод булды анда. Ире утыра. Хатын арттан йөгереп килеп иренең иңбашына сикереп менеп утырды. Ул шундый бер әхлаксыз бер әйбер булды. Без алдыда утыралар идек. Ул менә беләсезме, күңелгә бер кадап алган шикелле эпизод булды. Аңладыңызмы сез мине? Хатын йөгереп килде дә шунда менеп аркасына менеп утырды, аякларын салындырып. Беләсезме? Шул хәтле матур спектакльгә теге бер тамчыдагы бер мишкә балны буза дигәндәйме? Мин бер кешене гаепләп әйтмим. Мин просто бер хәл сезгә сөйләйм, үзегез анализларсыз. Һәм шуннан соң мин башка спектакльгә барган юк. Теге күңелем мә авыр булды. Һәм тагын нәрсә әйтәсем килә. Сез артистлар ничек киенә түгел инде. Киенәме, шишнәме артистлар? Менә шушындай әдәп әхлак әйберләре спектакльләрдә ул сез Фәрида ханымны күпмедер сөйли башладыгыз ул темага. Бу бик яхшы, сез директорлар, теге җитәкче кешеләр буларак менә ул мәсьәләгә игътибар итәргә тиеш дип саныйм. Чөнки бөтен эшне менә шундый бер эпизод боза. Минем күңелемне театрда менә шундый эпизод ерак айтты, гафу итегез, яме. Менә шу фикерем. Бер генә мактанышым калган бит инде. Әлмәт театры фестивальләр театры буларак үземнең эш турында, үзебезнең эш турында сөйләгәндә әйтеп китмәям. Бу елның зур казанышлары бар. Без бит инде елда 7-8 фестивальгә йөри торган театр. Быел да ул ким булмады шиште. Без быел Белоруссиядә булдык, Белая Вежа фестивалендә. Без Окраинада булдык, магазин спектакль белән Санкт-Петербургта. Һәм шушы кибет спектакле, магазин спектакле ул 4 номинация буенча алтын битлеккә дәгъва кылды. Без церемония награждениедә катнаштык. Батулланың ничек итеп битлек алуының без тире шаһитләре дип әйтергә кирәк. Менә ул инде Әлмәт театрының, ни булса да провинция театрының алтын битлеккә 4 номинация дәгъва кылуы зур җаваплылык бит инде, ул зур эш, республика өчен әйтергә кирәк. Һәм менә яңа гына без әле кайттык Астана шәһәреннән, аның 20 еллыгына багышланган зур халыкара фестиваль булды. Без шулай ук Медея спектакль белән катнаштык һәм безнең Мәдинәбез, мин Мәдинәгә әйттем, Мәдинә елы булды быел ахырсы безнең сезон дип кичәгенәк. Шуннан да Медея роле өчен ул тантана премия лауреаты булды һәм Астана шәһәрендә үткәрелгән. Менә шу Буаны әйтмисез инде. Буада, Астана. Астанада ул шулай ук приз отып, хатын кызы ролен иң яхшы башкаручы актриса буларак бүләкләнеп кайтты. Менә без әле яңа шул шоу белән яшәп ятабыз. Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Сезгә рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Тыңлавыгыз өчен, сорауларыгыз өчен.